Узган шимбәдә Зей агросәнәгать паркында традицион көзге ярминкәләргә старт бирелде. Аны зәйлиләр түземсезләнеп көтеп алды. Биредә продукцияләр сыйфатлы һәм кибеттәгедән очсыз иде. Берем то, что у нас... Үземдә үсмәгән яшелчә аларга исәп, быел бакчамда кишер начар үсте, кишер алачакмын ди Әлфия Рыжова. Беренче ярминкә халык ара өлкәннәр көне уңайына оештырылды. Өлкәннәргә алган продукцияләрен илтәргә волонтерлар булышты. Я рад, что я могу помочь. Өлкәннәргә ярдәм итә алуыма шатмын. Капчыкларын машинага күтәреп бару хәлләреннән килми бит аларга ди Данил Андров. Ярминкәдә районыбызның крестьян фермер хуҗалыклары, шәхси җитештерүчеләр, җирлекләр авыл хуҗалыгы продукциясен тәкъдим итте. Бирдә коймак белән чәй эчү мөмкинлеге дә бар иде. Угощайтесь, пожалуйста, блинами. Пока морозов нет, у нас будут и клубника. Суыкларга кадәр бездә җир җиләге һәм кура җиләге булачак. Зәйгә шулай җиләк җимеш һәм үсентеләр алып киләчәкмен ди Елена Трофимова. Ярминкәдә шәһәр халкы ит, казылык, сөт продукциясе, май, йомырка, бал, шикәр комы, ярмалар, яшелчә, җиләк җимеш һәм башка фермерлык продукциясе сатып алды. Николай Александрович сегодня оформляет благотворительную подписку. Спасибо вам, Николай Александрович. Ярминкәдә авыл хуҗалыгы продукцияләр сатып алу белән бер рәттән район газетлары, Зәй офыклары һәм Новый Зай газеталарына киләсе елның беренче яртыеллыгына язылу һәм яңа гына чыккан газета соннарын сатып алу мөмкинлеге дә оештырылды. Редакциядән килеп алучыларга язылу бәясе 480 сум, почта аша язылучыларга 795 сум, бер газета бәясе 22 сум. Бу атнада узачак ярминкәдә дә газеталарга язылу мөмкинлеге булачак. Зей агросәнәгать паркында ярминкәләр һәр шимбәдә яңа елга кадәр оештырылачак.